Şallı TV kanalında Yağalıklar programısı. Stüdyoda Rüstem Asadulin, hayırlı kış. Zeyde gaz şortlap 2 kişi halak buldu. 6 kişi hastahanede. Tekşürü bara. Şallıda Tatar Xalq bayrami Saban to'yi nishik uzdi? Kim botir qoldi? Uzgan Jumg'ada Kurshi-Zay shaharida fojia bo'ldi. Nikiforov uramidagi ko'p podyezli yurtning 5-qatındagi fatirda gaz shortladi. Natijada 2 kishi halok bo'ldi. 9 yoshli qiz bola ham tag'in bir necha kishi hastaxonada. Versiyalarning birinchisi shortlav tubada ventilyatsiya turbasini shish tortganda bo'lgan. Ikkinchisi bir fatirda tusham torttirganda kelib chiqqan. Hozir tekshiruv bara. Tatariston prezidenti halok bo'luvchilarning ham ziyon ko'ruvchilarning oilalariga moddiy yordam ko'rsatishiga buyurdi. Tatariston Diniy nazoratining matbuot xizmati xabar etuvuncha, nazorat Chilny мясо предприятиесida halal rizq chiqaruvni vaqtincha to'xtatgan. Munga uzgan atnada kibitlarga halal so'zi yozilgan do'ng'iz iti chiqaruv sabab bo'ldi. Resmi saytda yozilgancha, halal komiteti masala hal etilganchiga qadar предприятиенең halal sertifikatini kiri olgan. Komitet bilgichi Abdurashid Hazrat Kurmaliyev aytuvuncha, produktga halal so'zi kirgan stiker yopishtirilgan. Aholi uni halal tomg'asi deb anglagan. Şallıda Tatar Xalq bayrami Saban to'yi bo'ldi. Ул сәгать 10-да күңел ачу программасы белән башланып, кичке 10-да төгәлләнде. Уен, бәйгеләр, мастер-класслар, зур тамаша, барысы да халык өчен иде. Быел Сабан туйның мәртәбәле кунагы Татарстан премьер-министры Алексей Песошин булды. Трибунага менгәнче ул утын кисеп күрсәтте. Керамик савыт буяп карады. Бәйрәмнең иң мавыктыргыч мизгелләре безнең камера аша. И ко мне прыгать. Әкият һәм деревенька мәйданчыкларында халык шыгырым бәйгеләрдә катнашу өчен зур чиратлар төзелгән. Быел монда балалар өчен бик кызыклы. Алар көрәшеп карыйлар, капчык белән йөгерәләр, авыш бүрәнәгә менәләр. Гел зурлар кебек. Сабантуй – это татарский праздник, его исправляют в честь работы, которые уже посеяли. Сабантуй – татарский праздник, где играют в соревнования. Сабантуй – это праздник, когда дети развлекаются. Ә монда һөнәрчелек белән шөгыльләргә була. Шәһәр тарихы музее керамик савыт-саба ясауны оештырган. Һәркем үзен сынап карый ала. Бу мавыктыргыч мастер-класслар югары кунакларында җәлеп итте. Быел театральләштерелгән тамаша «Милли бизәкләр» дигән темага булды. Ә Чаллы халкын Сабан туйы белән президент исеменнән премьер-министр тәбрикләде. С каждым годом расширяется география проведения этого праздника. В 2018 году в 58 регионах Российской Федерации и 30 странах ближнего и дальнего зарубежья пройдет 355 сабантуев. Сабан туй башланды, алда уеннар, көрәш һәм бәйрәм концерты. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Сабан туй ул җыр бию, уеннар һәм иң мөһиме ат чабышлары һәм көрәш. Быел абсолют батыры булып кем калды соң? Ярышларның иң кызыклы мизгелләре алдагы материалда. Ипподромдагы ярышта тукымлы атлар гына түгел, далматинетләр, пони, хәтта дөяләр дә катнашты. Ишәкләр ярышы аеруча кызык булды. Булка кушаматлы бер көт, хуҗасы кулында утырып барып, барлык халыкны шаккаттырды. Мы каждый Сабантуй выступаем казачья джигитовка. Без этого Сабантуй не Сабантуй. Ее взяли, потому что она сама по размеру большая, и людям будет зрелищно это посмотреть. Ипподромның төп геройлары атларда карап туймаслык иде. Тамашачыларга аеруча биеккә сикерү һәм конкур ошады. Нәтиҗәләр генә түгел, атларның бизәлеше дә игътибарга лаек иде. Менә бу Просперис кушаматлы атны гына алыйк. Пришли все в конюшню в 6 утра, заплетали хвосты, гривы всем лошадям, чтобы было все красиво. Мыли лошадей, чистили всю амуницию, чтобы было все красиво, сверкало все, чтобы было все идеально. Әмма атның толымы аңа җиңү китермәде. Беренче урынны Тукай районыннан Регина Гәрәева алды. Скачки ты просто скачешь, ветер дует тебе. Ну, как-то душа лежит больше конкуру, это олимпийский вид спорта. Это должно быть полное сбалансирование. Тренера подбирают всадников
лошадям обязательно, потому что они должны слиться в единое, чтобы приносить результат. Быйылгы Чаллы сабантуенда гадәти түгел спорт ярышлары да булды. Чемпионатны хуплап, мини-футбол турниры оештырдылар. Ә мәйданда бу вакытта армрестлинг һәм татар-башкорт көрәше кызды. Сабантуй тарихында беренче мәртәбә кул көрәшендә чит ил кешесе америкалы Саид Дааби җиңеп чыкты. Чаллыда аның хатынының әти-әнисе яши икән. I think because they like me and I'm from another country. На Сабантуе меня спросили: «Эй, не хочешь поучаствовать?» Я согласился. Это был классный опыт для меня. Но, честно говоря, я думаю, что я выиграл, потому что участники видели, что я из другой страны, и позволили мне победить. Я думаю, что они были настолько рады меня видеть, что просто поддались мне. На самом деле, я не думаю, что я сильнее, чем остальные соперники. Көрәштә исә иң кечесе Илдар Хамитов булды. Ул моннан 2 ел элек тә абсолют батыр калган иде. Финалда Хамитов көндәше Ранис Гыйләҗетдиновны салды. Сколько бы я ни пропустил, всегда тяжело. Никогда легко не было. Даже в 15-16 году я боролся. Никогда легко не было. И сегодня нелегко. Молодые растут. И скажем, раз все тяжелее. Надо все больше и больше тренироваться надо. Көрәш батыры борынгы тәртип буенча тәкә һәм Лада Гранта машинасы белән бүләкләнде. Рим Әхмәтова, Константин Величко, Ленар Солтанов, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Чаллы сабантуенда күңел радиосы грандиоз концерт оештырды. 3 сәгать дәвамында эстрадабызның якты йолдызлары тамашачыларны үз җырлары белән сөендерде. Бәйрәмнең иң матур күренешләре безнең сюжетта. Сәхнәдә яраткан диджейлар Райнур Вахитов сылу кызлар арасында Лилия Гатина һәм Рената Бәшәрова. Бүген күңел радиосын бөтен Татарстан буенча тыңлап була. Турыдан-туры трансляцияларны җир шарының төрле ноктасыннан карап була. Барлык тыңлаучыларыбызны менә шушы матур бәйрәмнәр белән сөендерәбез. Бүген безгә Чаллыдан гына түгел, безнең тыңлаучы башка районнардан да килделәр. Күңел радиосы белән берничә дистә еллар инде без дустана мөнәсәбәттә эшлибез. Һәрбер диджей беләбез, җитәкчеләр белән бик дуст. Шуңа күрә мондый концертлар күбрәк булсын ия. Һәм без шәхсән Казан егетләре бикләп катнашырга әзер. Чаллыны без күлеп яратабыз. Бирегә шәһәрдәшләр һәм Чаллы кунаклары килде. Күңел радиосы концерты халыкның иң яраткан һәм көтеп алынган бәйрәм өлеше. Бик яхшы радио. Миңа бик ошады. Мен бүген сәгать 11-дән бирле монда торам. Яшь татар башкорт җырчысы Элвин Грей тамашачыларга дәртле биюләр һәм танылган җырларын бүләк итте. Сабантуй 2018 матур салют белән тәмамланды. Мәрьям Файрушин, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, игътибар өчен рәхмәт. Сау булыгыз. Ем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица». Компания «Армада» предлагает супер-акция на стальные двери. Распродажа от 6000 рублей. На межкомнатные двери современный стиль. На теплицы сезонная распродажа. Скидки до 5000 рублей. На окна энергосберегающий стеклопакет в подарок. Художественная ковка, кованные заборы, навесы, беседки. Качество, надежность, быстрые сроки и цены от производителя.